Атнаның уңышлығын тәмамладық. Әдәгіз қазір келесі номерға келесі санның якынча планын түзік. Кемде нинди материаллар бар, келесі атнада нинди даталар olacak. Her редакциядагы сыман туган якта да һәр дүшәмбе көне әнә шулай узган атнага нәтиҗәләр ясау алдагысына план төзү эше белән башланып китә. Бүгенге баш мөхәррир Олег Әндәрҗанов үзе дә моннан 30 ел элек биредә хезмәт эшчәнлеген фотохәбәрче буларак башлап җибәрә. Шуңа күрә газетаның беренче көннәрен ул әлдә хәтерендә саклый. Безгә иң беренче җиратта ярдәмгә килде. Мондагы Сиргач район газетасы, алар үзләреннән бүлмә бирделәр. Без анда как редакция кебек оештык, 8-8 эшкә тотындык. Иң беренчесе, иң мөһим безнең проблема иде. Татар телендә сөйли белгән, укый белгән кешеләр җыярга. Редакциягә Рифат абыйның белән авыллар буенча йөреп, мәктәпләр белән сөйләшеп, шундый кешеләр туплап, редакция әкәттән генә җыела башладык алык. Беренче номерыбыз чыкты 2000 тираж белән. Без аны авылларга тараттык. Шулай итеп, салмак кына безнең төбәктә татарларны таныштыра башладык Туган газетасы белән. Татар газетасы акрын гына, стабиль рәвештә үзенең укучыларын таба барды. 2-3-4 ел içində аның тиражы 5000-гә якын, 4800 булды. Туган якны иң авыр елларда катлаулы чорда оештырып, коллективны туплаучы аның беренче мөхәррире Рифат ага Абдуллин булса, соңрак аның эшен Рәүф абый Абдуллин дәвам итә. 10 ел içində зур эшләр башкарды Туган газетасы өчен. Иң мөһим аның эшен дип әйтерлек ул бу газетаны кертте өлкә хөкүмәте карамагына. Бүгенге көнгә кадәр без өлкә хөкүмәте органы булып торабыз. Аларга бик зур рәхмәт. Ул безнең бер терәгебез, икенче терәгебез безнең укучыларыбыз, һәм өченче терәгебез ул безнең Татарстан. Әмма ничә кеше эшли бүген синдә? Бүген бездә 10 кеше эшли. Алар барсы да Өлкә бюджетыннан финансланам. Өлкә бюджетыннан финансланалар. Хезмәт хакы өлкә бюджетыннан. Газетаның иҗтимагый оешмалар белән эшләү һәм мәдәният, сәнгать бүлеге мөдире Найля Җиһаншина да редакция тарихында аерым бер урын алып тора. Гомеренең 18 елын туган як белән бәйләгән. Беренче эшкә килгән көннәр күңелле иде. Безнең анда Рауф Абдулович әлдә редактор иде. Аның бер әйткән инде киңәшенмедер, нәрсәмедер, әле дә булса истә, ул безне шулай өйрәтте. Чын журналист булырга. Ишектән җибәрмәсәләр, тәрәзәдән керегез, тәрәзәдән җибәрмәсәләр, мөрзәдән керегез дия иде. Но информация алыгыз. Аның шул киңәшен истә тотып, әлегә хәтле хезмәт итәбез. Түбән Новгород өлкәсендә бүген 44 меңгә якын милләттәшебез гомер итә. Төбәктә 34 татар авылы бар. Моннан 20-25 ел элек колхоз совхозлар таралганнан соң авылларда алар урынына өлгөр һәм уңган егетләр крестьян фермер хуҗалыклары оештырып җибәрәләр. Аларның эшчәнлеге дә газетаның һәр санында урын ала. Авыл тормышына, крестьян фермер хуҗалыгы эшенә тирәнтен игътибар бирү өчен редакциядә махсус бүлек тә булдырганнар. Иң мөһим проблемаларның берсе, ул, наверное, основной проблема, иң мөһим проблема кадрлар кытлыгы. Кадрлар. Чөнки авылыбыз бит картая, яшьләр китәләр, шәһәрләргә китә. Безнең төбәктә бит алар китәләр Мәскәүгә. Мәскәүгә карт кадрлар. Пенсиядалар, инде заманча техниканы да үзләштерүчеләр бик әз. Ну, шуңа да актив эшләр фермерларыбыз Пильне районы татар авылларында фермерларыбызның уңышлары вообще отдельный үрнәккә лаек дип әйтергә могу. Сер түгел, хәзер газетларның тиражын саклау елдан-ел катлаулана бара. Аны үстерү түгел, хәтта бүгенге укучыны да җәлеп итү кыенлаша. Шунлыктан редакция газета таратуның башка асулларын да эзли. Эшмәкәрләргә, мәчетләргә чыгып тираж җыябыз, безнең хәтта Мәскәү җәмгыять мәчете алдыра безне, Мәскәүдәге тарихи мәчете алдыра, Мәскәүдә кафелар, татар кафелары алдыра безне. Без аларны шулай иң мөһиме андагы кафеларның хуҗалары, мәчеттә мөфтиләр, алар безнең якынларында күп эшлиләр. Шулар белән уртак тел табып, алар безне бер газет түгел, дистәләп алалар. Biz аларга сайын җибәреп барабыз. Тәҗрибәле журналист, оста оештыручы мөхәррир Олег Әндәрҗанов һәрчак иҗади эзләнүдә. Ул бүгенге заман укучысы зәвыгына туры килерлек язмалар бастыру белән бергә газетага яшьлек һәм шәкерт дигән кушымталар да чыгара башлаган. Аларны берничә елдан бирле Румия Хәмзин алып бара. Бүгенге иң зур проблемалар инде авылларда эш юклык, яшьләрне борчый, аларның авылларыбызны ташлап шәһәргә китүләре борчый. Тагын бер борчыган проблемабыз кызганычка каршы, ул кечкенә балаларның да рус телендә сөйләшүләре, монысы инде миңа калса гаиләдән үк килә, чөнки гаиләдә бүген балалар әти, әни урынына мама, папа дип дәшәләр. Шулай ук безнең мәктәпләрдә татар теле дәресләрен кыскарттылар.
Аларны калдырдылар әни әтиләрнең теләгенә. Яисә алар балалар татарча укытырга телиләрме икән, яисә юкмы. И кызганычка каршы шул сәбәпле күбесе татар авылларыбызда да бүген мәктәпләрдә татар теле дәресләре факультатив булып кына укытыла. Әлбәттә, киләчәктә мәктәпләрдә, айрыуча Татарстаннан читтәгеләрендә бүгенге вәзгыять дәвам итсә, алдагы елларда газетларның тиражы азаеп кына калмыйчан, укучылар булмаганлыктан аларның ябылу куркынычы да юк түгел. Инде моңа мисаллар да бар. Түбән Новгород өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар.